ВЦИОМ ол һәр вакытта инде политик яктан ангажированный организация, ол башка төрле эшли алмый. Видимо, аңа ниндидер күрсәтмәләр килгән. Ну, ләкин мин сизеп торам, бу безнең телеканалларның эше нәтиҗәсендә безнең бит хәзер Россия күләмендә бәйсез телеканаллар калмады. Алар барсы да хөкүмәт кулында. Шуңа күрә алар максатчан эш алып баралар. Һәм бу төп эш шуның нәтиҗәсе дип уйлыйм. 98 булмаса да бер 50-60% ардыр дип уйлыйм, объектив рәвештә. Чөнки башка бер нинди информация юк, халык башка информация ала алмый. Безнең бит әле интернетта үзлектән материал табып эшләүчеләр кеше саны дип уйлыйм, 25-30%-тан артмый. Шәхсән сез үзегезне әлеге 90%-ка кертәсезме? Юк, мин кертмим, миннән сораган кеше дә юк. Мин уйлыйм, рус милләте эшендә андый рейтинг булырга бик мөмкин, русларның үзендә. Менә теге рус булмаган халыкларда бәлки алай ук зур булмастыр. Ну, аларда да зур булыр, ләкин 90 түгел, бер 60% булыр бәлки. Сез шушы процентка керәсезме үзегез, юкмы? Шул мин әйткән теге 60%-ка. Юк, мин бу процентларга кермим. Чөнки мин саныйм, гомумән бу Россия, бу Суриядагы сугышка катнашырга кирәкмәс дип. Чөнки беләсезме, Россиянең үз проблемалары бераздан. Без инде безнең өлкәләр урта совет чорында яшәгән, андый теге сайлауларны хәзер шушыннан рейтинг билдәүдән без күрәбез. Әмма менә Советлар Берлеге үзе юкка чыкса да, аның традициялары бездә дәвам итә. Шуңа күрә хәзер билгеле бер дәрәҗәдә арттыру, билгеле бер дәрәҗәдә киметү, мин аны табигый күренеш дип саныйм. Әмма теге 89% дигән 89 дип бит әле. Ул кадәр үк мин белмим. Мәсәлән, мин үзем бу мәсьәләдә ягъти уйланам, борчылам. Чөнки бу теге гадәти теге ислам дәүләте халифат кенә түгел, бу инде теге бөтен мөселман дөньясы белән бәйләнешле. Алар теге миллиардтан артык халык. Һәм менә шушында тагын без ыгы-зыгы тудырып, хәзер шушыннан теге чыгармаслык баткаклыкка кирип батмабызмы? Менә шушы минем фикрем. Инде монда рейтинг булуым бар, иртәгә бетәргә мөмкин, төшәргә мөмкин, әмма менә шушы аның ниләрне гамәлнең, мондый җитди гамәлләрнең теге татарча әйткәндә последствиялары ничек була? Менә мин бу мәсьәләдә бик борчылам. Хатип абый, сез үзегез шушы 90%-ка керәсезме, әллә кермисезме? Мин монда битараф.